Bir günni A bilan A urman bo'ylab boralar. Кинәт ишетәләр, kimdir yılый. To'xta! Ишетәсеңме? Әйе, мине чакыралар. Киттек. Ник елыйсың? Нәрсә булды? Жук! Кыйрык! Жук! Шыннан да. Тапкансың елар нәрсә? Кыйрыксыз йөр. Менә минем дә кыйрык юк. Йөрим бит. Син аңламыйсың. Мин бит жы түгел. Мин жы. Мин жан. Мин жихан. Мин жыр. Ярар же, кайгырма. Хәзер табабыз кыйрыгыңны. Шулаймы? Рәхмәт, А. Рәхмәт, Ничек? Баштан шикле хәрефләрне барлап үтик. Ш. Ж белән икесе иң киң хәрефләр. Тагын бер кыйрык истәп, иң киңе буласы киләдер. Ц. Шая һәм хәйләкәр. Жның кыйрыгын берәр хәйләдә куллана. Не. Белмим. Үзе тәртипле хәреф инде. Кыйрыклы булганга, аны да тикшерергә кирәк. Баштан иләренә барып, сыраштырып карыйк. Кепи. Сәлам ше. Хәлләр ничек? A, сәлам. Кыйрык кайда? Хәлләр әйбәт. Кыйрык менә. Монысы түгел. Башка кыйрык. Башкасы кайда? Ха. Миңа туганда берне генә бирделәр. Ышанмыйм. А, син ышанасыңмы? Мин ышанмыйм. Нәрсәгә миңа икенче кыйрык? Күз алдына китер. Мин бит булай да киң. Ике кыйрык белән ишеккә дә сыймам. Шыннан да. Ярар, киттек, А. Монда кыйрык юк ахырысы. Дуслар С янына юл тоталар. Сәлам. Selamlar. Nihalsiz Nihal. Güzel oturuguz. Eyde turdan oz. Çayçıgıç, ıspısmaklar pişirdim. Otur. Mine çek konfit avuz iti. Rəhmət. Yumuşabız var. Şulayma ne? Söyle. Ne kildigiz? Kıyrıkны син алдыңмы? Dağı, nindi kıyrık dağı. Minde kıyrıklar yok. Bütünlüğü yok değil indi. Üzümniki var indi. Başka kıyrıklar. Minde koyan bulsun. Şul birəvgi ne? Nik? Nerse buldu? Kimnin kıyrığını izleysiz? Же кыйрыгын югалтқан. Бик кайгыра. Olay iken. Jel. Nu minde kıyrıklar yok indi. Bulsan açar bulmaz idi de. Nu ne işliysin? Birəv bulgoçtu rəhmət. Anlaşıldı. Gittik. Seda da yok ahırısı. Rəhmət şey için. Barısı da təmli. Mine mindən güçten et, yolda aşarsız. Кайдасың бу кыйрык? Дуслар аптырап, хәрефләр иле буйлап китәләр. Жеңіл булмады бу. Сәләмеңе. Же кыйрыгын алмадыңмы? Юк, әлбәттә. Аңа бик әдәпле хәреф. Килешәм. Ңы бер ничек тә ала алмас иде. Мин аңа ышанам. Таптым. Кара, менә бит кыйрык. Юк инде. Бу кыйрык түгел. Бу өтерлә баса. Бик охшаган. Кыйрыксыз хәрефкә таксаң, айырып та булмый. Дөрес. Без кыйрыклы хәрефләрдән генә шикләндек. Кыйрыксызларны уйламадык. Димәк, уйлап карыйк. Кайсы кыйрыксыз хәреф җенең кыйрыгын алырга мөмкин? Ж! Оля, кем килә? Хәйрле көн, дусларым. Сәлам же. Нишлисең? Чәй эчәм, круассан белән. Кыйрык кайда? Кыйрык? Нинди кыйрык? Җенең кыйрыгы.
Biz barısını da bilemiz. Näkse bilesiz, min anlamayım. Sen jının kıyrığın algansın. Hazır ayt, şulay mı? Şulay mı? Buldu, şulay. Qaydan bağısında bildigiz. Ayı, kuyruqni min aldım. Anlağız, min bit yalğız hagif. Min bit bir-iki süzdegine bağ. Jiraf, jongleur. Eminim je kibik kigekli buğasım kile. Matur sözlerde şıysım kile. Jan, jihan, jirda meselen. Je, mon cher. Canım. Sen de bir gerekli harf. Sen rol diye bilesin. Sen jallete bilesin. Mine hazır kibik. Sözlerin küp bulmasa da sensiz olar bütünley bulmasıydı. Biz seni bik yaratamiz, hem hürmet edemiz. Şulaymı? Rahmet A. Rahmet E. Bu sözlerini işitu yüreğime may bulup yata. Mene kıyrık. Aytarırız jıra. O mine büten kerakmi. Şulay etip, dostlar jige de kıyrıkны kaytardılar. Jını da öz-özüne şanırga үйретtiler. Selam dostum. Әлеге серия Rüstem Süleymanov maddi yardımı bilan yasaldı. Zo'r rahmat Rüstem abi. Sizning de seriya yasovda yordam etasiz kelsa, mana bu pochtaga yozig'iz.